бит язучылар ашамый да, эчми дә дип уйлый торган буыннан. Менә шуннан алып үзең язганга кадәр ничә адым ясала торгандыр. Мин анысын төгәл генә әйтә алмыйм, әмма беренче әсәрне язып караганда мин студент идем инде. Аңа кадәр мәктәпләрдә нәрсәләрдер язарга туры килгәндә дә ул теге ниндидер бер җитди бер булмыйдыр ия. Мин хәтта район газеталарына да язгалаганым булмады. Университетта безгә һәрвакыт әйтәләр иде инде, менә сез татар теле әдәбиятын укытырга һәрвакытта да өлгерәчәксез. Сез менә татар милләтенә хезмәт итәргә тиешле кешеләр, редакцияләрдә эшли торган кешеләр булырга тиеш, фән юлыннан китәргә тиеш, татар фәнен үстерергә, татар журналистикасын, татар әдәбиятын үстерергә тиешле кешеләр дип әйттеләр. Шуңа күрә мин башта ук мәктәпкә китмәдем, башта ук хезмәт юлымны редакциядән башладым. Идел журналында башланды бит инде эш. Анда үзеннән-үзе язарга туры килә. Менә шулай итеп кереп кителде инде. Чынлап та үзеңне язучы икәнеңне язмый тора алмаганыңны аңлау моменты бәлки хәтта бәбиләр тугач булгандыр. Чөнки аңа кадәр ниндидер шаяру, язучылыкка дәгъва итү дигән әйбер гомумән юк иде. Анда инде менә балалар тугач, гомумән хатын-кыз үзе бала тапканнан соң бөтенләй икенче кешегә әйләнә. Аның дөньяга карашы үзгәрә. Аның гомумән уйлау рәвеше үзгәрә, фикерләү рәвеше үзгәрә. Анда бөтенләй кыз балада булмаган ниндидер җаваплылык барлыкка килә. Һәм шул вакытта инде әгәр синең чыннан да моңа кадәр булган белемнәрең, ниндидер омтылышларың да килеп кушыла икән, әлбәттә инде язучылыкка да җитди рәвештә җаваплы итеп тотынасың. Чөнки инде син тормышта да бүтән җаваплылык белән карый башлыйсың тормышка да. Без милли әдәбият дигәндә чыннан да гел көрәшче каләмен генә тотарга тиешбез дип уйлыйбыз. Элек мин аны үзем дә чыннан да шулай дип кабул итә идем. Чөнки дөньяда камил булмаган, дөньяның кимчелекле, җитешсезлекле якларын күп күргән саен, аны ничектер каләм белән әйтеп, халыкка аңлатып бирергә кирәк дигән ниндидер бер бурыч бар кебек. Ул безнең шушы менталитеттагы милләт хадиме дигән безнең шундый бер төшенчә бар инде. Ул безнең бер категория милләт хадиме. Ул безнең гасырлардан гасырларга кадәр формалашкан. Ул хәтта теге кулгалиләрдән башлап формалашкан. Ул ничектер безнең канга сиңгән. Соңгы вакытта мин уйлыйм да, көрәшнең дә бит төрле формасы була. Каләм белән көрәш, корал белән көрәш дигәндә дә, мәсәлән, безнең татар язучылары, алар корал тотарга кирәк вакытта каләм артына гына качып калмаганнар, алар һәр вакытта да кулларына корал алганнар. Һәм безнең нәкъ менә татар язучылары шуның белән аерылып тора да. Бу Бөек Ватан сугышы чорындагысын әйтеп тә тормыйм инде. Анда безнекеләр чыннан да шул Муса Җәлилдән башлап, Фатих Кәримнәрдән башлап, анда тагын бик күп 40-тан артык язучы дип беләм мин бүгенге көндә. Кол Шәриф үзе Казанны алганда каләмен ташлап, кылыч тотып, дошманга каршы чыга. Һәм безнең ул менә шушы әйбер канга сиңгән, ул безнең менталитетта бар. Менә соңгы вакытта менә минем игелеклелек турында язасы килә. Кешеләрнең күңеленә якты әйберләр саласы килә. Бәлки бу да үзенә күрә көрәшнең бер формасыдыр, явызлыкка каршы көрәшнең бер формасы булып тора бит инде. Менә шул җәһәттән караганда, әйе, каләм инде ул көрәш усулы. Безнең халык гомумән ул бит инде гасырлар буена шушы кара эш белән яши. Мәсәлән, Казан ханлыгы алынганнан соң да, Кар урманга кирип качканнан соң да, аннары соң революция вакытында аның бөтен байлыгы тартып алынганнан соң да, сугыштан соң да ул һәр вакыт кара эш эшләп үзенең тамагын туйдырган. Һәм ничектер бүгенге көн белән яши белми. Менә бездә бит инде хәзер һәм шушы урында здесь и сейчас дигән фәлсәфәне без бит инде бүген куертырга яратабыз. Ул безнең менталитет белән ничектер каршылыкка керә, чөнки без гел кара көнгә дигән бездә хәтта аның төшенчәсе дә бер гел кара көнгә калсын дип яшибез. Һәм ул кара көннең килгәнен минем әле теге күргәнем дә юк кебек. Ул безнең татар халкына хас бер үзенчәлек, ул хәтта аның кеше алдында, авызыңда кан булса да кеше алдында төкермә дигән әйбере бар.
degan менә шундый мәкаль бар, әйтем бар. Мине кешеләр гомумән үзләре гаҗәпләнделәр, үзләрен тотышлары белән. Инде теге син аңлаган, мин инде бу кешене белеп бетердем, бу кешедән инде нәрсәдер теге көтеп тә булмый дисең, ул синең инде тагын бер үзенчәлеге белән шаккаттырып куя. Шуңа күрә кызык кына ул алай шаккатып яшәү үзе. Язучы бит инде ул алдан барырга тиеш. Алдан орттан ияреп бара икән, аның инде ничек дип әйтим, язучылыгы графомания тирәсендәрәк кенә дип аңлыйм инде мин үземчә. Шуңа күрә мондый чордан чыннан да язучы моны аңларга тиеш. Безнең чорда мондый түгел иде. Бу яңалыкны мин кабул итәргә әзер түгел дигән язучыны мин үзем аңламыйм. Алай булырга тиеш түгел. Язучы инде үзенең яза торган чорын, заманын аңларга тиеш. Чөнки ул классик әдәбият тудыра алмаячак үзенең чорын аңламаган хәлдә. Гештальт диләрме әле? Гештальт хәләтедер бәлки, чыннан да язгач бит син үзеңнең тойгыларыңны ничектер формалаштырып бетерәсең дә һәм аның нәрсә икәнен аңлап, ниндидер бер түгәрәккә тутырып куясың һәм ул синең ябыла. Бәлки шуның өчендер әдәби әсәр язучыларга теге килгәндә инде бөтен кешедә күп язучылар дигәндә менә бер безнең халыкны һәрвакыт укымышлы халык дип әйтәләр иде. Бәлки инде укымышлылык дәрәҗәсеннән чыгып без язучылар халкына әйләнеп барабыздыр. Мин аны начар дип уйламыйм. Ул инде теге филология фәнендә, әдәбият гыйлемендә расланган да әйбер, дәлилләнгән, исбатланган массачыл әдәбият белән җитди әдәбият алар бер-берсенә керешеп китте инде бүген. Шул ук вакытта ул массачыл әдәбият җитди әдәбияттан нәрсәсе белән аерыла дигәндә мин аның шундый формуласын аңладым дип әйтим инде. Массачыл әдәбият ул менә классик әдәбият, җитди әдәбият тудырган образларны ала да куллана. Менә шул вакытта теге ул үзе ниндидер өстөрми, яңалык алып килми. Һәм шулай килеп чыга инде теге алар җитди әдәбиятны популярлаштыралар гына, шушы образларны трансляциялиләр. Димәк, ул безнең теге менталитетны формалаштыра соңыннан, дөньяга карашны формалаштыра халыкның, шушы милләтнең, кавымның дип әйтим инде. Мин чыннан да ялкау, мин аның технологияларын белмим. Менә хәзер мин үзем каршы киләм, чөнки син заманыңны өйрәнергә тиеш язучы буласың килсә дигән идем. Минем өчен ул вакыт әрәм итү, социаль челтәрләрдә үзеңне, бәлки миңа кемнедер үзем өчен менә шулай теге түләп, миңа кемдер булышса, мин бик шат булыр идем. Ләкин мин әлегә аның әһәмиятен аңламыймдыр. Гомумән минем вакыт бөтенләй башка нәрсәләр белән уза. Социаль челтәрләр алар минем өчен теге побочный дип әйтим мин инде. Менә шундый гына әлегә. Минем тормышым социаль челтәрләрдә бармый. Беренче чиратта мин гаиләдәге хатын-кыз. Гаиләдәге хатын-кыз буларак мин ир хатыны, әни кеше, мин әле килендә, мин кайнаналарым белән яшим. Әнинең кызы, безнең Аллага шөкер әтиәниләребез исән сау. Менә шундый рольләрем бар. Иң беренче чиратта мин аларны куям. Аннарысын гына мин икенче урынга куям үземнең язучылыгымны. Бәлки шуңа күрә дә мин язучы буларак ул кадәр үк актив түгелдер. Өченчедән инде мин менә фән белән шөгыльләнәм. Мин аны хәтта икенче урынга куям, икесен бергә куям инде, язучылык белән фәнне. Чөнки мин әле дә шушы икесе арасыннан нәрсәндер сайлап ала алмадым. Икесен дә алып барасы килә, ләкин алар икесе дә шуның кадәр күп көч таләп итә торган өлкәләр. Миңа аның икесе дә кызык, чөнки берсе булмаса икенчесе булмаячак икән, мин аны төгәл беләм инде. Һәм инде төп эш урыным бар, ул әлегә баягы әдәби журналда Казанлыкларындагы эшем. Мин дә бик көн сайын утырып язарга бик теләр идем. Минем менә шулай итеп язасым да килә, ләкин минем андый мөмкинлегем юк, чөнки минем балаларым әле кичкенә. Шуңа күрә мин менә метрода барганда, автобуста йөргәндә, тегендә мондача булаганда, иң элек менә моны язарга кирәк дип, хәтта минем менә телефоннарга бик күп итеп шулай язып куям да, соңыннан бер җай чыкканда утырып, бер хикәя итеп язып куям инде. Менә бер хикәяне бер утыруда язарга мөмкин, ләкин инде ул алдан бер 3-4 ай башта йөри.
Yok, min хатларны капчыклап алганым юк. Ләкин шулай да көтмәгәндә, яки электрон почтага, яки анда социаль челтәрләргә ниндидер бер-ике кәлимә килеп куярга мөмкин. Менә шушындай хәбәрләр килеп торганда да ниндидер бер месседж дигән кебек, менә шуларга да сөенәбез инде без. Әйтәм бит, ул менә детальләр, хәтта әнә шул детальдән чыгып кына да хикәя туарга мөмкин. Башта менә ниндидер бер деталь табыла, анарысын инде әнә шул хикәягә әйләнергә мөмкин. Минем очракта шулай, еш кына шулай була да инде ул. Ничектер сюжеты барлыкка килгәнче деталь. Кем әйтә бит әле? Шундай бер сүз бар русларның, дьявол скрывается в деталях дип. Мин менә шундай язучыдырмын инде, чөнки миңа күз алдына китерергә кирәк. Язганда миңа менә бу атмосфераны үземнең күз алдыма китерергә һәм аны шушы әсәремдә тудырырга кирәк. Миңа менә бу халәтне бирергә кирәк, чөнки нәрсә дип әйтим, ул бит әсәрдән генә түгел, гомумән һәр күренештән, һәр бер ниндидер бер театрга барсаң, спектакльдән, ниндидер бер кеше белән танышканда да, синең ниндидер аудитория белән очрашканда да, һәр вакытта да синең аларның йөзләре дә исеңдә калмаска мөмкин. Исеме дә онытылырга мөмкин, ләкин хис хәтере кала кешедә. Менә шушы хис хәтере калсын өчен инде төрле теге детальләр белән, әлбәттә инде анда теге ниндидер фикерен саласың. Бүгенге заманга ярашлы. Менә шушы фикерне хис хәтере аша сеңдереп калсын өчен кеше, менә шушындай детальләр миңа бик нык ярдәм итә. Бүгенге көндә 2 әсәр язылып ята, аның берсе зуррак күләмле булырга охшап тора. Мин әле аны төгәл формалаштырып бетермәдем дип әйтим инде, ләкин мин анда стереотипларны җимерәм дип әйтик. Мин анда яңа буын белән өлкән буын арасындагы мөнәсәбәтләрне бирергә телим. Шунда. Менә бу яшь буынның һәм өлкән буынның безнең аңыбызда формалашкан стереотипларын җимереп тә түгел инде. Башка формасын, башка вариантын күрсәтәсем килә. Безнең һәрбер сәхифәбездә, һәрбер әдәби портрет проектында бирелә торган традицион сорау бар. Ул да булса, син татар әдәбиятының киләчәген ничек фаразлыйсың? Татар әдәбиятына мин оптимистларча карыйм, аның киләчәген бары тик оптимистларча гына фаразлыйм. Чөнки менә без бая әйттек бит әле, бүген һәркем яза дип. Санның сыйфатка әйләнәчәге көн кебек ачык, чөнки ул котылгысыз рәвештә физика законы. Легә әйтә алмыйм мин аның нинди юнәлешләрдә үсәчәген. Бездә бит инде моңа кадәр гел шигърият алда бара иде. Бәлки проза, үзем проза язучы буларак шулай дип әйтеп торыйм әле, бәлки проза чыннан да үзенең башка юлын, башка юнәлешен табып китә алыр. Чөнки әле мин татар романы дигән төшенчәнең формалашып җитүен телим. Һәм менә ул татар романы нинди була дигәндә, татар романы менә мондый була дигән аерылып тора торган һәм аны башка халыклар таный торган татар романы, татар әсәре, татар әдәбияты итеп күрәм.